ГИБДД хезмәткәре бер машина Мерседес килә икән, кызу белән туктаткан дигән. Туктатса, дигәндә салонда исерек ир-ат утыра. Ул дөкердәткән палкасы белән төшкән. Исерек инде ул, овощ кебек эшли. Утыра. Исәнмесез. Лейтенант Хайдаров. Син документыгыз, тегендә прямо урак эчеп бөркелә, теге исерек утыра, биргән документын карый. Нәрсә булды, нигә эчтегез? Миннән хатын китте. Ничек хатын китте? Менә хатын китте. Син хатын киткәнгә эчмиләр бит, рульгә утыргансыз. Кем булып эшлисез? Мин главный бухгалтер банкта. Мин главный бухгалтер банкта бит, правасыз каласыз. Ничек шулай итеп эчеп йөрмиләр бит инде? Нигә сез шулай итеп йөрисез? Белмим. Ну, хәзер ничектер әйтергә кирәк бит, нәрсәдер тәкъдим итәргә кирәк. Ну, миңа ниндидер тәкъдим ясагыз инде, дип әйтә икән ГИБДД хезмәткәре. Дигән нәрсә? Ну, миңа нинди булса тәкъдим ясагыз инде, болай булмый бит инде. Нинди тәкъдим ясыйм, белмим. Тәкъдим ясагыз инде, тәкъдим ясагыз. А, аңладым. Чык миңа кияүгә дип әйтә.